Урта Терешка авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Зур Нагаткинада гомер кичерүче Рәкибә Шабан кызы Абдулменова бүген 19 ноябрь көнне үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Көн сайын көн узганын, якыннарың белән бергә булып, матур дөньяда яшәгәч, сизмичә картлык җитә диләр. Тирән картлыкка ерак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладык. Якыныбыз, сеңелебез, апабыз Рәкибә дә бүген юбилеен каршылый. Аның гаиләсе бер кайчан бер нигә мактанмый яши, Аллага шөкер. Без аралашып, бердәмлектә, татулыкта гомер кичерәбез. Алда да Раббым туганлык җебе өзелмәсен иде. Газизыбыз бер кайчан да кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Авыраса да гомердә дә уфтанмый, сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп, әкренләп яшәп килә. Ул бер эштән дә курыкмый. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кер тузан утыра алмаслык. Тормыш иптәшең Рәис белән ике улыгызны тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдыгыз. Гомер буе син гаиләңдә яратылган хатын, газиз ана булдың. Шуның өстәвенә, Чиләбе юридик институты тәмамлаган, югары белемле белгеч буларак, хөрмәт ителгән хезмәттәш буларак та пенсион фондыннан лаеклы ялга чыктың. Хәзер инде лаеклы килеш 3 оныгыңның яраткан әбисе дә син. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшчебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрен төшмичә, якыннарың янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Якыныбыз 60 яшьлек юбилеен каршылый. Картайыла әкрен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитергә. Аны узып, безнең әле шатлыкларга күмәргә. Изге теләкләр белән апаларың Нурия, Сурия, Расимә, Вазифә, сеңелең Әлфия, абыең Шамил гаиләләре белән, Урта Терешка, Самара, Санкт-Петербург, Жигулевск, Новоспасскаядан барча якыннарың. Хөрмәтле Рәкибә Шабановна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Булды төрле шакы булды да инде узды. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенегесен. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенегесе. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдан. Эх, матур яшисейде, алда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдан. Эх, матур яшисейде, алда калган гомерне. Җитәр җитмәс ризык кабы, кияр кимәс кисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх, матур яшисейде, алда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх, матур яшисейде, алда калган гомерне. Ничек кенә димәсәк тә, безнең үткәннәребез узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх, матур яшисейде, алда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора
yaşayısaydı Valla kalgan ömrüne Üşüterler tulap dursun Beyremeler bulup dursun Valıda kalgan yollar bizi bəxit şadlıqda ütsin Üşüterler tulap dursun Beyremeler bulup dursun Valıda kalgan yollar biz bəxit şadlıqda ütsin Valıda kalgan yollar bizi bəxit şadlıqda ütsin Valıda kalgan yollarımız Bəxit şadlıqda ütsen